Җылны Разил Исмәгыйлевич бик чыгыш ясады. Бүген ди мәдәнияткә теге кәҗәгә бирергә хәтле генә өлеш каралган бюджеттан. Аннан нәрсә таләп итеп була ди. Разил Исмәгыйлевич мин әйтәм, безгә дингә кәҗәгә бирергә хәтле дә каралмаган. Ә бездән нәрсә таләп итәсез алайса? Ул теге эшләгән мәчетләрдә имамнарның эшләгәнен аптырырга кирәк, болар ничек эшли микән әле? Балтачтан кайта идек, ахшам намазы җитте. Туктадык бер мәчеттә. Мөфти хәзрәт, мин, анда менә бу делегация кайтканда Үрнәккә туктадык инде кайсы. Юк, бикле, ахшам намазына мәчет бикле, сакаллык салды, йөрдек, килдек, юк, шунда ук чапаннарны салып җиргә, шунда ук намазны укыдык. Мәчет бикле. Республика буенча бүгенге көндә 1511 мәчет теркәлгән. Әмма ләкин 60 мәчет бикле тора бүгенге көндә. Ну, бикле тора диеп юк, имамы юк. Имам ачыла, җомгаларга килеп, халык ача, шунда бер бабай укый инде, шунда үзара бер мулла чакырып, шунда укыталар. Әмма ләкин менә биш вакыт намазга мәчетебез бүген бикле. Безнең 15 процентлап имамнарыбыз 80 яшьтән узган. Ә инде алтмышлап проценты инде дини белемнәре юк. Менә монда инде теге мәчетсез, имамсыз мәчетләр дә бар. Әмма ләкин ул статистиканы кертү һич тә дөрес түгел. Инде ул менә шул дачага әйләнгән авылларда. Ягъни анда җәй көне кеше кайта, ә кыш көне анда кеше тормый. Шуңа күрә инде, әлбәттә, Диния нәзарәте тарафыннан ул авылларда имам тотуның мәгънәсе юк, чөнки анда даими рәвештә яшәүчеләр юк. Бухгалтер да, ул юрист та, ул сантехник та, ул электрик та, ул халык белән дә, ул укыта да, менә бу бер кеше генә. Бер җирдә ишетелде шуны, менә имамнар ялкаулар. Ну, әйдәгез уйлап карыйк әле. Менә биш тапкыр көненә, биш тапкыр көненә вакытына барып, азан әйтеп намаз укытырга. Җәй көне икенче яртыда иртәнгесе, унберенче яртыда кичкесе. Мәхәлләләр саны безнең инде республикада икенче урында, бездә 71 мәхәллә теркәлгән. 76 мәчет, чөнки ике мәчетле биш авылыбыз бар. Хәзрәтсез авыл безнең юк, Аллага шөкер, һәрбер авылда хәзрәт бар. Намаз укучылар бар, бикле торган мәчетләребез юк. Мәчеткә кеше күп йөрми безнең мәчеткә. Җомгага шул 25-30, 50 генә җыела кайвакыт. Кеше күп түгел, теге чагыштырмача 250 кеше яшәгән авылда ул күп түгел. 42 хуҗалык инде безнең авылда. Болай җомгаларга инде безнең 17-20 кеше җыелабыз. Болай көндәлек мәчет ачыла инде, ул мәчеттә инде 3-4 кеше генә була инде. Мондый намазларга инде 3-4 кеше генә йөрелеп, җомгаларга инде 17-20 кешегә кадәр җыелабыз. Шул сәдакадан килгән акчалар шул утка, газга, коммуналь хезмәтләргә шуларга китеп бара инде менә. Теге мин яшь кеше булгач бит әле, гаиләне дә алып барырга кирәк. Ул теге зарплата булса, тагын да әйбәтрәк эшләп булыр иде. 100 процент имам булып кына торсаң, хәзрәт эшен әйбәтрәк тә алып барырга булыр иде. Безнең мөфтиятнең Шура журналы чыга, Аллага шөкер. Шушы Шура журналы буенча безнең бөтен вәгазьләр үткәрелә. Шуңа күрә безнең анда хәзер инде, Аллага шөкер, теге артык хәзрәтләргә баш катырасы юк, нәрсә сөйлим, каян алыйм дип. Ләкин әгәр дә кемдер тели икән, башка темага сөйләргә, ул аны алып сөйли ала. Килешенү, мәсәлән, мөхтәсибкә әйтеп куялар, нинди мәсьәләне? Мәсәлән, безнең авылда булды, әйтик, суицид. Вот, мәсәлән, әйтик, шулай бит инде. Ә Шура журналы буенча суицид темасына юк. Имамга, әлбәттә, бу мәсьәләне күтәрергә кирәк һәм бу мәсьәләне инде нәрсә, халыкка җиткерергә кирәк. Шул вакытта инде, әлбәттә, әйтеп куялар хәзрәтләр, менә шул, шул вәгазьне шулайрак сөйлим, шулайрак әйтәм. Ягъни килешенү дигәне именно хәбәр бирүләр.